Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Криминалның интернетта чәчәк атуы һәм мәгариф системасына караган бер төркем мәсьәләләр аларны бүген җентекләп Татарстан прокуратурасының еллык коллегия утырышында карадылар. Анда республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Россия генераль прокуроры урынбасары Николай Шишкин билгеләп үткәнчә, узган ел Татарстанда җинаятьләрне ачыклау Идел буе федераль округындагы уртача күрсәткечләрдән түбәнрәк булган. Шулай ук республикада хезмәт хакы буенча бурыч җыелган. Мондый соннар нәрсә белән аңлатыла? Проблемаларны ничек хәл итәргә җыенганнарын алдагы репортаждан белерсез. Доверие населения к прокурорам остается на высоком уровне. Узган ел республика прокурорларына халыктан 100 меңгә якын мөрәҗәгать килгән. Күзәтчелек оешмасы төрле өлкәләрдә 10 меңнән артык закон бозу очрагын ачыклый. Коллегиядә билгеләп үтелгәнчә, Казан гимназиясендә булган фаҗига мәгариф системасындагы күп проблемаларны ачып салган. Беренче чиратта ул мәктәпләрдәге иминлек. Прокурорские проверки выявили сотни нарушений данной области. На сегодняшний день мы совместными усилиями нашли возможность для устранения большинства из них. Эта проблема у нас существует, и, конечно же, я обращаюсь к прокурорам, этот вопрос держать на контроле. Прокуратураның уку учреждениеларына карата тагын сораулары бар. Алар балаларны тәрбияләүгә кагылышлы. Уже длительное время система образования. Мәгариф системасында хәзер бәя бирүнең рейтинглы ысулы кулланыла. Аның начар тәэсире дә бар. Мәктәпләр нигездә югары казанышлар буенча бәяләнә. Балалар белән эш төп ике юнәлешкә бүленгән. Я иң сәләтлеләр яки авыр хокуклылар белән. Яшүсмерләрнең күбесе игътибарсыз кала. Алар моны социаль гаделсезлек буларак кабул итә. Укытучылар барлык җаваплылыкны әти-әни җилкәсенә аударды. Аларның вакыты һәм көче эшкә генә җитәрлек. Нәтиҗәдә балаларны интернет һәм урам тәрбияли. Бу хәлгә юл куймаска кирәк. Прокуратура мәгълүматы буенча хәзер җинаять очракларының 3/1 интернетта мобиль җайламалар кулланып эшләнә. Татарстанда 8 миллионнан артык абонент номеры теркәлгән. Бу халык санынан 2 тапкырга күбрәк. Җинаятьчелекнең виртуаль чынбарлыкка күчүе аларны ачыклау күрсәткечендә дә чагыла. Республике снижены показатели раскрываемости преступлений. Республикада җинаятләрне ачыклау күрсәткечләре түбән диде Николай Шишкин. Округ буенча ул 54% булса, бездә 45% кына. Россиядә 52 ярым. Авыр һәм бик авыр җинаятләрне ачыклау тиешле дәрәҗәдә түгел. Мы каждое такое преступление регистрируем. Криминаль хәлгә икътисадны цифрлаштыру йогынты ясый. Без шундый һәр җинаятьне теркибез. Шуңа да ачыклау күрсәткече түбән. Без бу адымны аңлап эш итәбез. Махсус бүлекләр оештырдык. Хәзер Идел буе округында мәгълүмати технологияләр өлкәсендә тикшерелгән иң күп җинаятләр Татарстанда. Әлегә ачыклау күрсәткече зур түгел, 20%. Тик эшне туктатмыйбыз. Очрашуда янгыннар темасына тукталдылар. Былтыр аларда 160 кешенең гомере өзелде. Прокуратурада газ җиһазларын һәм төтен чыгу урыннарын тикшерү кәгазьдә генә теркәләделәр. Внимание требует безопасность граждан. Прежде всего, хотел обратить внимание на промышленное производство, а также в жилых помещениях при использовании газового оборудования. Уполномоченные органы с вашей помощью должны принять исчерпывающие меры, чтобы не допускать гибели людей. Хуҗасыз этләр белән бәйле хәлне караганда федераль дәрәҗәдә канунны үзгәртү белән бер рәттән урыннардагы эшне катгыйлату кирәклеген искәрттеләр. Рустам Нургалевич, который совещание ставит вопрос. Но вопрос движется медленно. Товарищи прокуроры, помогите органам местного управления организовать эту работу. Хезмәт хакы буенча бурычлар Идел буенда Татарстанда иң зурысы 245 миллион сумга җиткән. Задолженность по заработной плате самая большая в округе. Что конкретно предполагается предпринять в ближайшее время? Из них 47 миллионов это то, что... Статистикадагы 47 миллион сум силикат кирпич заводына туры килә. Бөлгенлеккә төшкән башка оешмалар белән дә эш бара. Казан синтетик каучук заводы җитәкчелеге элекеге һәм үз бурычларын да капларга әзер. Халык белән сәнәгатьчеләр арасында баланс табып, халык мәнфәгате якланыр дип ышандырабыз. Прокуратура ярдәме белән 600 миллионлык эш хакын түләттергәннәрендә былтыр Татарстанда хезмәт законнарын бозу белән бәйле 7 меңнән артык очрак теркәгәннәр. Моның белән бер рәттән быел эшне медицина, торак, коммуналь хуҗалык һәм кеше бизнес тармагында да көчәйтәсе булачак. Радий Гыймаев, Дмитрий Аринин, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда бу айда беренче тапкыр коронавирус белән авыручыларның кимүе күзәтелә. Тәүлегенә 1241 кеше вирус йоктырган, балалар ешрак авырый, 216 яңа очрак. Әле кичәгенә 96 бала иде. Вирусны иң күп йоктыручылар Казанда теркәлгән 630 кеше, Ярчалыда 187, Зәй районында 82, Алабугада 50 авыручы дип хисап тота оператив штаб. Күрше төбәкләрдә ковид йоктыручылар саны артагына, Башкортстанда 2500 кеше авырган, Удмуртиядә 2000-гә якын, Ульяновск өлкәсендә 1387 очрак теркәлә. Россия буенча караганда ковидның бераз чигенә башлавында күрәбез. 165 мең яңа очрак, бу кичәгедән 7000-гә азрак дигән сүз. Республикада узган тәүлектә 4500 кеше коронавируска каршы прививкада ясаткан. Вәгъдә ителгән даруларны алып килмәделәр. Шундый зор белән редакциябезгә Казанның авиатөзелеш районында яшәүче Елена Кучма мөрәҗәгать итте. Узган атнаның пәнҗешәмбе көнендә ул табибка барган, ковидка тест нәтиҗәсе ханымда коронавирус булуын күрсәтә. Бу очракта бушлап бирелә торган даруларны шушы көннәрдә китерәчәкбез дип тә ышандырганнар, әмма 4 көн уза, медицина препаратлары әле дә юк. Еленага уларны авырган килеш үзенә барып сатып алырга туры килгән. Нигә шундый хәл килеп чыкканын Рания Абдрахманова ачыкларга тырышты. Я заболела второй раз ковидом. Елена Кучма 3 февраль көнне үзен начар хис итә башлый. Аның температурасы күтәрелә. Эштән соң табибка мөрәҗәгать иткән. Медицина иминияты полисы буенча ул авиатөзелеш районының клиника диагностика үзәгенә беркетелгән. Биредә әлеге ханымга коронавирусны ачыклау өчен экспресс-тест ясыйлар. Нәтиҗәсе уңай була. Еленага больничный ачалар да икенче көнгә бушлай бирелә торган дарулар китерергә вәгъдә итәләр. По прошествии 5 дней Инде 5 көн узды, ә миңа әле дару китерүче юк. Минем кебекләр тагын бардыр әле. Дару китерерләр дип өметләнеп торалардыр. Даруны бушлай бирү турында күрсәтмә бар бит. Ни өчен ул үтәлми? Тиешле препаратларны китерүче булмагач, Елена даруханәгә барып, аларның берничәсен үзе сатып алырга мәҗбүр булган. Шуларына гына да 1500 сум акча китә. я звонила в регистратуру. Регистратурага да Кайнар элемтә телефонына да шалтыраттым. Башта бушлай бирелә торган дарулар бөтенләй юк дидиләр. Аннары препаратларны кешеләргә тарата торган волонтерлар үзләре авырый. Шуңа сезгә китереп булмый дидиләр. Әлеге хәлгә аңлатма сорап, Еленага вакытлыча эшкә яраксызлык турында медицина белешмәсе ачкан клиникага мөрәҗәгать иттек. Анда әйтүләренчә, ковид очрагында бушлай бирелә торган дарулар барын бар икән. Бесплатные препараты для лечения пациентов с новой коронавирусной инфекцией в амбулаторных условиях поступают. Коронавирусны дәвалау өчен бирелә торган түләүсез препаратлар амбулаторияләргә даими китерелә. Максимов урамындагы 23 номерлы даруханәдә дә бар. Терапевтлар даруга рецептны язып бирә. Аны шул ук көнне даруханәгә илтәләр. Аннан препарат пациентка җибәрелә. Хәзерге вакытта әлеге пациентка даруларны илтәләр. Ул дәвалана. Без Елена Кучма белән кабат элемтәгә кердек, әмма аңа әле даруларны китермәгәннәр иде. Даруханәдә препаратны авыруның туганнарына бирергә ярамый диләр. Коронавирус йоктырган кеше хәле булса да үзе барып ала алмый, ул изоляциядә утырырга тиеш иде. Дару ташучы волонтерлар җитми. Шуңа да Елена бушлай препаратларны һаман алмаган. Коронавирус белән авыручыларга бушлай дарулар илтү өчен өстәмә көчләр, волонтерларны җәлеп итәргә туры килә диләр Казанның балалар һәм яшьләр эшләре буенча комитетында. Бигрәк тә автоволонтерлар, ягъни үз машинасы булган кешеләр кирәк. Чөнки кышын җәяү йөрергә авыр, бигрәк тә ерак урнашкан йортларга. Казанда көн сайын коронавирус белән авырган 2000-нән артык кешегә бушлай дару илтергә кирәк. Ә бер волонтер көненә 7 адрес буенча гына бара ала. Димәк, башкалада гына ким дигәндә 300 волонтер кирәк. Ә хәзер алар 10 тапкырга кимрәк. Алары арасында да авырып китүчеләр бар. К сожалению, пока мы не можем дать волонтерам, наверное, тех... Кызганыч, без әлегә волонтерларга тиешле шартларны тудыра алмыйбыз. Әйтик, аларга машина биреп булмый. Транспорт чыгымнарын да каплый алмыйбыз. Шуңа да волонтерларны туплау да кыен. Шунысы да игътибарга лаек. Бушлай даруларны илтүчеләр арасында өлкән яшьтәгеләр күбрәк. Яшьләрне дә җәлеп итү өчен вузлар белән актив эшли башларга җыйналар. Волонтер булырга теләүчеләр исә Казанның балалар һәм яшьләр эшләре комитеты Инстаграмы аша языла ала. Рания Абдрахманова, Юлия Гоголева, Вадим Илларионов. Яңа гасыр каналы. Бүген Россиядә фән көнен билгеләп үтәләр. Фәнни тикшеренү һәм өйрәнүләр белән республикада 16 мең кеше шөгыльләнә. Аларның иң алдынгыларын 29 кешене бүген Казан Кремлендә президент Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Дәүләт премияләре һәм күкрәк билгеләре тапшырды. Тантаналы чарадан Алия Хәйретдинова. Казан Кремлендә тормышларын фәнгә багышлаганнарны бүләклиләр. Узган ел нәтиҗәләре буенча Россиянең инновацияле төбәкләре арасында Татарстан 3нче урында. Бу казанышка сез дә зур өлеш керттегез, ди президент. Важно, что результаты интеллектуальной деятельности ученых не оставались только на бумаге. Нужна экономическая среда, обеспечивающая их
коммерциализацию. Сезнең фән һәм техника өлкәсендәге югары казанышларыгыз республиканың икътисади үсешенә керткән зур хезмәтегез югары бәягә лаек. Сезнең хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. ДРКБ хезмәткәрләре Казан медицина университеты галимнәре белән берлектә балаларда йөрәк авыруларын иртә ачыклау мөмкинлеген бирүче технологияны тормышка ашыра. Нәтиҗәдә сабыйлар арасында үлем китем 10%-ка кимегән. Бүтән ширләр безнең олы кешеләрнең алар балачактан чыккан, особенно сердечно-сосудистые ширләре. Поэтому бәләкәй чакта табылган шул дефектлар, если аларны үскән вакытта профилактировать, гомерне озын итә алабыз. Залда татар тукымлы атлар үрчетүче галимнәр дә бар. Аларны каян гына алып кайтмыйлар. Башкортстан, Чиләбе өлкәсе, Төньяк Казакстан да калмый. Эшли башлаганда нибары 70 атлары булса, хәзер 1000 баш. 2030 елга кадәр татар тукымлы атлар санын 3000-гә җиткерергә телиләр. Шушы атлар кызганыч хәлдә калдылар вакытында. Югалу дәрәҗәсенә барып җиттеләр. Бу бит дөрес нәрсә түгел. Шуңа күрә безнең эше багышланган менә шу татар атларын яңадан тергезү, аны аякка бастыру, аны халыкка җиткерү. КФУ галимнәре космос киңлекләрен өйрәнеп, уникаль мәгълүмат туплый. Бу белемнәрне бүген цифрлы икътисадта, мобиль һәм метеор системалар мәгълүматын саклауда кулланалар. Мы с гордостью можем сказать. Якын галәмне тикшерү Казан университетында башланды. Без моны күкрәк кагып горурланып әйтә алабыз. Еш кына бу өлкәдә кем беренче булды соң сорау туа. Беренчеләрдән булып бу эшне безнең остазларыбыз башлады. Татнефть галимнәре Ромашкинадагы кара алтын ятмаларыннан нефть чыгаруның яңа усулларын уйлап тапкан. Моның ярдәмендә 5 ел эчендә табыш 8 миллиард сумга җиткән. Безнең алда шулык эш инде. Ничек моны эшләгәнбез? Нефтене экономик яктан алга этәрү табуны. Безнең Татарстан җирендәге нефте бик озак еллар табылсын. Алар гел эзләнүдә, үз эшләрен, туган җирен яраталар. Ачышлары фәнне үстерә, иң мөһиме Татарстанны күп өлкәләрдә илнең алдынгы төбәге иткән. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татар галимнәре китапта яза коронавируска каршы да көрәшә. Бүген Казанда Татарстанның Фәннәр академиясе әгъзалары утырышы узды. Узган елга нәтиҗә ясадылар, киләчәк планнар барланды. Көн үзәгендә фән белән техника багланышы моны тәэмин итү өчен Татарстанда барда бар, әмма бу бәйләнеш фәннең барлык тармагында да күзәтелә микән? Бу турыда тулырак Илзира Юзаева. Тел изоляцияда тормый ул, татар теле башка телләр кебек һәр вакыт үзгәрештә тора. Коронавирус, үз изоляция, омикрон. Бу яңа сүзләр заман авазы. Кулланышка һәм татар теленең яңа аңлатмалы сүзлегенә инде кереп калган. Неологизмнар телебезгә ниндидер чит төсмер өстәсә дә, галимнәр әйтүенчә, һәр хәлдә аны байта икән. Бу 6 томлык академик басманы Тел һәм әдәбият институты белгечләре 20 ел язган. Мондый күләмле сүзлекнең соңгы тапкыр узган гасырның 70нче еллар чыгуы билгеле, әмма анда нибары 30 мең сүз генә теркәлгән булган икән. Яңа басма исә атамаларга икеләтә бай. Аннан алдарак безнең үз мәшгульләр кебек сүзләр барлыкка килде. Менә алар барсы да татар теленең байлыгын тәшкил итә башлый һәм сүзлекләрдә урын алырга хаклы. 90-нчы еллар башында ук төзелгән Татарстанның Фәннәр академиясенә гаять зур бурыч куела. Гуманитар фәннәрне үстерү, халыкның тарихын өйрәнү, аның рухын күтәрү. Менә бу оешма булмаса, без бүген Кол Шәрифнең гүзәллегенә соклана алыр идек микән? Казанның 1000 еллыгын избатлау, Болгар һәм Зөя утрауы хәрабәләрен торгызу. Галимнәребезнең эше бихисап була. Татар галимнәренең соңгы берничә ел эчендә зур хезмәтләр язуы билгеле. Мәсәлән, узган елда гына татар тарихына багышланган 50 китап чыккан. Идел белән Урал арасында табылган археологик казылмаларны барлаучы 7 томлы хезмәт дөнья күргән. Тел галимнәре татар теле һәм әдәбияты буенча яңа дәреслекләр, методик әсбаплар нәшер итә. 6 томлы татар энциклопедиясе ул безнең фәнебезнең, гуманитар фәнебезнең горурлыгы һәм гомумән республикабызның горурлыгы. Безнең Татарстан Республикасы хәзер энциклопедияле республика, татар халкы энциклопедияле халык. 12нче гасырның 2нче яртысына караган Сулейман бин Дауд Саксини, бу инде Болгар галиме, дин өлкәсендә эшләгән галим, аның шушы чорга караган зур хезмәтен, ул да булса 3 томлык хезмәтен басмага әзерләдек. Татарстанның Фәннәр академиясе ул күп кырлы, күп тармаклы система, медицина, машина төзү, нефть чыгару һәм эшкәртү өчен яңа технологияләрне уйлап табуда һәм башка бик күп өлкәләрдә Татарстан белгечләре үз
үз өлешен кертте. Иң мөһиме фән белән техниканың бәйләнешен тәэмин итү, ди Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Считаю, пришло время на качественно новом уровне изменить подходы к организации и планированию работы по всем направлениям, стремиться к поиску новых возможностей участия науки в производстве и в жизни общества. Шул нисбәттән галимнәр язып дөньяга чыгарган яңа фәнни китаплар да киштәләрдә генә ятмыйча үз укучыларын табарга тиештер. Бу шул ук фән белән кешелекнең мөнәсәбәте, багланышы бит. Илзира Юзаева, Роман Безменов, Яңа гасыр каналы. Бүген Иннополис махсус икътисади зонасының элекеге генераль директоры Игорь Носов инсульттан вафат булган. Аңа 43 яшь иде. Моңа кадәр Игорь Носов Ирак Көнчыгыш һәм Арктика үсеше корпорациясе генераль директоры булып эшләде. Бу зур югалту. Игорь Николаевич көчле идарәче иде. Аның тәҗрибәсе күп төрле юнәлештәге эшчәнлек өчен файдалы булды диле оешмада килгән кайгынамәдә. Игорь Носов үз вакытында Түбән Новгород губернаторы урынбасары булып эшли, Мәскәү хакимиятендә җитәкче вазифаларда була. Аның хатыны һәм ике баласы калган. Игорь Носов белән Мәскәүдә иртәгә хушлашачаклар. Татарстанда хушлашу мәрәсиме 10 февраль көнне иртәнге 8-дә Иннополиста булачак. Мәрхүмне Орча зиратында җирләячәкләр. Татарстан торак төзелеше буенча Идел буе округында лидер, узган ел бездә төзелеш эшләре моңарчы күрелмәгән темплар белән башкарылган. Бу 3 миллион квадрат метрдан артык майдан планлаштырылганнан 12%-ка күбрәк дигән сүз. Бу хакта бүген Татарстанның төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгының йомгаклау коллегиясендә җиткерделәр, әмма хәл итәсе проблемаларга күбрәк тукталдылар. Көн үзәгендә булган каршы тарту һәм чүт тегү мәсьәләсен Рөстәм Миннеханов аерым билгеләп үтте. Тагын нинди юнәлештә эшне яхшыртасы бар. Бу турыда Рания Абдрахманова. Это позволяет создать эффект присутствия на строительной площадке. Рөстәм Миннехановка төзелеш тармагындагы яңалыкларны заманча төзелеш ысулларын күрсәтәләр. Менә бу проект Иннополистагы Татарстан уйлап табучыларныкы. У нас есть цифровая модель. Без төзелешәк объектның цифрлы моделен проекттан ясыйбыз. Аннар аны заводта җитештерелгән тимер бетон җайланмасына куеп карыйбыз. Бу хилафлыкларны күрергә, монтаж эшен төгәлрәк башкарырга ярдәм итә. Менә монда инде әзер монтажланган һава алышыну каналы, менә монда аның тиешле урыныннан биегрәк урнашканлыгы күренә. Әмма әлеге программа, әлеге хатаны урында ук бернинди сызымнарсыз төзәтергә мөмкинлек бирә. Хәзер күргәнегезчә каналның сызымдагы һәм чынлыктагы урыннары туры килә диярлек. Татарстанда узган ел план буенча 2 миллион 670 мең квадрат метр торак төзелергә тиеш булса, аны арттырып үтеп 3 миллионнан артык итеп кулланылышка тапшыралар. Татарстан достиг своего исторического рекорда. Почти 3 миллиона квадратных метров жилья. Это беспрецедентный объем, который никогда не строился в стране. Ил күләм дәүләт һәм республика программалары буенча 1 меңнән артык объект төзелә һәм яңартыла. Алар арасында иң зур урынны юынтык суларны чистарту кырылмалары алып тора. Халыкны чиста су белән тәэмин итү өчен финанслар 2 тапкыр арттырылган, тик бу юнәлешләрдә эшне дәвам итү кирәк. Коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр белән дә яхшырак эшләү бурычы куелды. Торак коммуналь хуҗалык тармагында иң зур программаның берсе күп фатирлы йортларны капиталь төзекләндерү. Узган елда 7 миллиард сумга 1 меңгә якын йортта ремонт ясалды. Биредә төп бурыч ремонт эшләрен сыйфатлы һәм вакытта башкару. Күп фатирлы йортларны, социаль объектларны капиталь ремонтлау Рөстәм Миннехановның аерым контролендә. Некоторые объекты, особенно вот после ремонта, имеются проблемы. Более серьезно надо принимать объекты. Я обращаюсь и к муниципалитетам, к министерствам. Значит, это вот вам отремонтировали, берите что хоть. Нет. Если объект не готов, вы имеете полное право, значит, отказываться. Былтыр Татарстан проблемалы йортларны кулланылышка тапшыру буенча Россиядә алдынгы булган, үз куышы өчен элешләп түләүче 2500 кеше фатирлы була. Шундый 9 йорт кулланылышка тапшырыла. Татарстан халыкның торакка ихтыяҗын канәгатьләндерү буенча да Идел буе округында лидер. Хәзер әйтик, эскроучет ярдәмендә шәхси торак йортны да төзеп яки сатып алып була. Әмма соңгы вакытта процент ставкалары күтәрелә башлаган. Төп ставканың үзгәрүе борчый. 2 ел элек ул 4,25% кына иде. Хәзер андый соннар булмас инде. Шуңа төбәкләрнең күбесендә торак төзелешен арттыру кирәк булган чиракта да проект финанс документларын алу авыр булачак. Быел Татарстанда 2 миллион 755 мең квадрат метр торак төзергә җыйналар. Иң зур проектлар Яшел Үзән һәм Лаеш районнарында. Өстенлекле проектлар белән гамәлдәге проблемаларын да онытырга ярамый. Соңгы ярты елда Яшел Үзәннең су үткәргеч челтәрләрендә 15 авария булган. Инженер челтәрләренең 70% тузган. Авыл
бистәләр турында да онытырга ярамый диләр. ПГТ Булгач Васильев ул авыл да түгел, шәһәр да түгел. Шуңа күрә авыл ипотекасы да юк, шәһәр сәзә программаларда да катнаша алмый. Мен уйлаганча республиканың иң зур поселогы шәһәр статусы алырга мөмкин. Анда халык да бик күп. Районнан да күбрәк. Капиталь ремонт һәм төзелеш эшендә алдан әзерлек кирәк ди президент. Моннан тыш социаль объектлар төзелешендәге техник биремнәргә карата да канәгатьсезлек белдерде. Вопрос тех заданий – это вопрос к нашим министерствам. Объекты социально-культурного назначения, школы, садики, клубы. Вот надо все-таки немножко быть очень расчетливым. И мы должны максимально использовать проекты повторного применения. Значит, какие-то несуразные проекты, какая-то несуразная стоимость, и вообще некоторые объекты, вообще они не загружены. Коммуналь хезмәтләр белән бәйле проблема да күтәрелде. Каршы тарту һәм шүп чыгару эшендә камилләштерәсе бар. Очень много недоработок со стороны управляющей компании. Мы должны больше внимания обращать. Не все вопросы управляющей компании может решить, но то, что им положено, они должны выполнять. Вопросы, связанные с жилищно-коммунальными услугами, вовремя надо рассматривать. Коллегиядә быел өлешләп түләп төзелә торган тагын 7 проблемалы йортны сафка бастыру, Татарстанның шәһәр төзелеше эшчәнлеге мәгълүмати системасын булдыру бурычлары да куелды. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Дәрвишләр бистәсендә күп подъездлы яңа йортлар кайларда төзеләчәк һәм нигә белгечләр алар транспорт хәрәкәтендә зур кыенлык тудырачак дип саный. Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Демографияны яхшыртырга, кадрлар проблемасын хәл итәргә, хезмәт хакын арттырырга һәм ярлылык дәрәҗәсен киметергә. Бүген Теләче районы советының хисап утырышында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин җитәкчелеккә шундый бурычлар куйды. Районның билгеләп үтәрлек казанышлары да бар. Төзелеп килүче сыйкландырылган газ җитештерүче завод республикада бердән-бер. Алар турында тулырак Чулпан Касымова җиткерер. Урамдагы Шатиплицада ләләләр чәчәк ата. Хатын кызышы дип тормаган Азат Матазин 2016 елдан чәчәкләр үстереп сата. Сезонга карап елга 3 тапкыр. Хәзер гашыйклар көне һәм 8 март бәйрәменә ләләләр җитешкән. Барлыгы 2 миллионнан артык. Бүген оешма эшчәнлеге белән Алексей Песошин да танышты. Зурайту буенча безнең планнар быелга 20%-ка арттырырга теплицаларның площадьларын инде. Поддержка монда электроэнергия эшсезрак. Сәнәгать паркында урнашкан тагын президент пластик заводы. Биредә җитештерелгән продукцияга сорау зур. Илнең бөтен төбәкләренә җибәрелә. 300-гә якын эш урыны булдырылган. 25 миллион. Район икътисады үсешендә менә бу яңа төзелүче заводның өлеше зур булачак диләр. Биредә сыйкландырылган газ җитештереләчәк. 2 ел элек төзелә башлаган. Май аенда эшләтеп җибәрергә планлаштыралар. Йөк һәм авыл хуҗалыгы машиналарын ягулык белән тәэмин итәчәк. Ул әле Татарстанда бердән-бер. Полностью на российском оборудовании. Җиһазлар тулысынча Россиянеке, республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы, КАМАЗ оешмасы белән сөйләшүләр алып барыла. Татнефть хезмәттәшлеге итәргә теләк белдерде. Эшмәкәрлекне үстерүгә теләшүдә зур игътибар бирелә. Урта һәм кече эшмәкәрлек фермерлар юнәлеше, алар белән дә алып барабыз. Инде районда моңарчы булмаган юнәлешләр әйтгәндә, яшелчәчелек буенча да алып барабыз. Балыкчылык менә тармага ситробиларны күрсәттеләр. Авыл юнәлештә дә умарта буенча шактый эшләр. Гомумән һәр кешене кабул итәбез, һәрберсе белән уртак тел табырга тырышабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Терлекчелек буенча да зур эшләр башкарылган. 2 ел эчендә азык әзерләү үзәге файдалануга тапшырыла. Быел яңа комплекслар салырга, нәселле хуҗалыклар булдырырга җыйналар. Игенчелек буенча биредә дә җәй-кыры килү сәбәпле авырлыклар туган 700 миллион сум акча югалтганнар. 2022 аныклап әзерләнәбез. Ашлама туплау дәвам итә. Уйлыйм, где-то 60-65 килограмм булыр дип. Әлбәттә хуҗалыклар төрле хуҗалыклар төрле. Шулай ук яфрактан тукландыру буенча да актив алып барабыз. Соңгы елда Теләче районында уртача хезмәт хакы 4%-ка арткан, әмма республикадагыдан 15 мең сумга азрак. Премьер-министр моңа игътибар итәргә кушты. Район хакимиятенә оешма җитәкчеләре белән эшләргә, хезмәт хакын арттырырга кирәк. Районда ярлылык дәрәҗәсен киметүне дә игътибар үзәгенә алырга. Бигрәк тә күп балалы гаиләләр зыян күрмәсен. Шулай ук демография мәсьәләсе дә борчый. Әйтик, Теләче районында узган ел 131 сабый дөньяга килгән, ә үлүчләр саны 2 тапкырга күбрәк. Яшьләр районда калса да авылдан китү ягын карыйлар ди җитәкчелек. Шулай да эш урыннары, яшәү урыннары булдыру өчен республика программаларыннан файдаланырга тырышалар. Бүгенге көндә укытучылар, табиблар җитми.
Теләшедән Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казан 2022 елда Ислам дөньясының яшьләр башкаласы дип игълан ителде. Инаугурация тантанасы март аенда булачак. Безнең шәһәргә символик алтын ачкычта тапшырылачак. Моңарчы Ислам дөньясының яшьләр башкаласы дигән исемне Төркиянең Истанбул, Иранның Шираз, Малайзиянең Раджа, Марокконың Фес, Бангладешның Дака шәһәрләре алган иде. Быел Татарстанда күп санлы дини чаралар узачак. Аларның беренчесе Коръән укучылар конкурсы. Республика президенты кубогына халыкара ат чабышлары, киберспорт чемпионаты, мөселман мәдәнияте фестивале дә оештырылачак. Елның төп вакыйгасы исә Ислам дөньясы яшьләре эшләре буенча министрлар саммиты булачак. Анда 56 дәүләт вәкиле катнашырга тиеш. Татарстаннан 48 кеше хаҗга китте. Алар Казан, Ярчалы һәм Кукмарадан, шулай ук Самара һәм Свердловск өлкәләрендә яшәүчеләр. Барысы да Ярчалының Ихлас мәчетеннән юлга кузгала. Бүген көндез алар Сугуд Гарәбстанына барып җитте. Инде исегезгә төшерәбез. Россия мөселманнарын шул рәвешле Мәккәгә җибәрү мөмкинлеге Рөстәм Миннеханов ярдәме белән булдырылды. Узган елның ноябрендә Сугуд Гарәбстанына эшлекле сәфәре барышында ул әлеге ил хакимиятенә мөрәҗәгать иткән иде. Андагы сәламәтлек саклау министрлыгында хаҗга баручылар Спутник V вакцинасының 2 компонентында ясаткан булырга тиеш дигән шарт белән рөхсәт бирделәр. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Компьютерная томография легких. Звоните 205-205-0. Базы отдыха компании «Татнефть» приглашают на заезды. Уютная обстановка, высокий уровень сервиса, разнообразие вариантов досуга. Базы отдыха компании «Татнефть» — это отличное место для активного отдыха с семьей и друзьями. Вся информация на сайте socialtatneft.ru и по телефону 38 63 98. Автоцентр РРТ «Казань» укомплектовал Nissan всем необходимым. Зимние шины, 3 года обслуживания и выгода до 300 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. А чем вам нравится стиральная паста Альба Автомат? Цветные вещи не теряют свою яркость. Отлично отстирывает сложные пятна. Удобный шар-контейнер. Альба Автомат. Стирает чисто, эффективно, удобно. Встречайте жаркое лето в Казанском цирке. С 28 января окунитесь в тропик-шоу «Джамбо». Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». 2022 елның 24 февралінен 3 мартына кадәр Ярчалы шәһәрендә Камал театрының гастрольләре. Билетлар Камал театры сайтында, Энергетик мәдәният сарае, Татар драма театры һәм орган залы кассаларында 12 яшьтән өлкән тамашачылар өчен. Беспокоит боль в ногах и неэстетичный вид из-за варикоза? Центр флебологии «Артмед» предлагает современный и безболезненный метод лазерного лечения, без операций, шрамов и длительной реабилитации. Процедура отличается безопасностью и быстрым результатом. Ждем вас на приеме. Игътибар! 11 февральдан 20-сына кадәр Мунчаташы театры Казанда, Уникс концертлар залында ялт-йолт системле өр-яңа тамашасын күрсәтә. Көтәбез, килегез, рәхим итегез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Кухня гарнитурасы яки шкаф купеме Данил Мастердан кичектереп теләү шарты белән икесен дә алырга була. 260-766 номерына шалтыратып заказ бирегез һәм ел дәвамында өстәмә чыгымнарсыз эшләп түләрсез. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баллы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы көн кар явачак 5 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада болытлы явым-төшемнәр температура нибары 2 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кар көтелә 3 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта болытлы кар температура 2 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә явым-төшемнәр 0 градус тирәсе. Чистан Урлатмамадышта шулай кар явачак 3 градус салкын. Юлларда бозлау зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. У меня артроз.
Протез, хоть и дорогой, не приживался. Так я попала в доктор Ост. Даже при тяжелых формах ортоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Жаль, поздно попала в доктор Ост. Были бы оба сустава целы. Санчи, Қытай традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы Фармленд аптекаларыннан сорагыз. Белешмәләр өчен телефон 8 927 236 71 75. Мәркәзебез Казанда болытлы явым-төшемнәр көтелә. Температура көндез 0-2 градус салкын, җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.